Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Төркиядә татар җырларына мөнәсәбәт нинди, төрекләр татар җырларын ничек кабул итәләр? Һәм нинди аермасы бар төрек моңының татар моңының? Ялгыз Төркиядә түгел, мин җир шарында йөреп торам. Бөтен якларда татар моңыны бик ярата кешеләр. Чөнки андаки моңда бер сихер бар. Менә пентатоник булуы, аның ниндидер менә сихәткә дәва бирергә бер нәрсәсе бар. Бөтен кеше бик яратып аны тыңлый. Төркиядә дә шулай, Җир шарында да шулай. Мин Көньяк Америкага да бардым, Төньяк Америкага да бардым. Авропаның бөтен якларында концертлар куйдык, семинарлар куйдык. Мин 37 елдыр җырлап йөрим Җир шарында. Татар җырлары булсын, казак, кыргыз, өзбек, бөтен төрки халыкларының җырларны җырлап йөрим. Анда яраталар. Бу татар җырларыны бик яраталар. Төркиядә дә шулай. Ә сезнең ата-бабаларыгыз Төркиягә ничек килеп эләккән? Сез ул тарихны беләсезме? Әйе. Минем әни ягым, беренче әниемнең әтисе Беренче дөнья сугышында катнашкан. Мондан Биектау районыннан Дубяз авылыннан үзе, төпчек кеше. Ул австриялыларга әсир булып калган. Шушы вакытта беләсез, кире кайтырга мөмкинчелек юк. Түрк һәм мөселман дөнья дип Төркиягә барган. Анда тагын бер татар кадыны табып, аның белән өйләнгән. Минем әнием, сеңлеләре, энесе барсы да анда туган. Минем әтием Уфада туган, Нуриман районыннан. O da İkinci Dünya Сугышының соңгы вакытларында Уфада аскери мәктәпне битергәч, аны да Польшкая сугышка җибәргәннәр. Урманда сугыш вакыты яшь бала немецләргә әсир булып калган. Аны да алып, треннәр белән, поездлар белән Германиягә, Миттенвальдка алып, кампа, кампта. Анда 4 ел яшәгән кампларда. Сугышның соңгы вакытлары. O da кире кайта алмый Башкортстанга. Türk Müslüman ülke, o da Türkiye'ye барып киткән. Аннан соң İstanbul'da yaşıyor, анда Bilecik'te bir Türk ailesinin yanında işlerge җибәрәләр. Аннан соң bir gün bazarda yürügen вакытта bir әби белән очрашкан, татар әби. Сата торган анда. Ул, ул балакайым дип әйткән. Син монда ни эшлисең? Ничә километр sonra bir Eskişehir isminde bir şehir var. Ana bar син, анда татарлар бик күп дип әйткән. Менә әтием Eskişehir'e күчеп киткән. Eskişehir'de uşkuş заводына кереп эшләргә башлаган. Аннан соң бер көн бабай белән танышу була, танышырга. Аны өендә зияреткә килә. Бакчада утырыркән әти бабай әйткән: "Кызлар, кунак килде, чәй алып килегез әле." Әнием чәйне китереп, ишек арасыннан әтисенә биргән вакытта әтием әниеме күреп кала. Ул әйтә: "Бу кыз минем. Мин моны алачакмын." Аннан соң Истанбулга китә. Ул әйтә: "Мин монда торсам, мөмкин аякка баса алмыйм. Eskişehir. Мин Истанбулга барам." Истанбулга килә. Мәңгән авылыннан чыккан, беләсез, Ахмет Вәли Мәңгәрнең холдингына керә. Чөнки әтием русча белә, татарча сөйләшә, кампларда немецчә өйрәнә. Анда кампларда тагын инглиз теле белән өйрәнеп кала 4 елда. Шу телләр белән Ахмет Вәли Мәңгәр, татар кешесе дә булгач, аны эшкә ала. Анда эшләп берничә ел аякка баса. Ама эшләгән вакытында Eskişehir'den килгән бөтен кешеләргә сорап бирә. Nizamettin Efendi'nin кызы Ayten торамы? Киевгә бардымы икән? Haberlerini alıp dura. Аннан соң аякка баскач, китеп бабайдан әниемне теләде, теләгән, өйләнеп, алар Истанбулда яшәргә башлаган. Biz анда тудык, анда үстек. Минем бер энем бар, миннән 8 яшь кечерәк. Менә шулай. Кайбер вакыт сугышлар бар, ailelerini tarata. Сугышлар бар, тагын бер aileni тормышка китерә. Ә миндә дә шулай булды. Әнием һәм бабай ailelerini ташлап килгәннәр. Алар очрашып, яңа бер aile тормышка килә, ә без тудык. Ә сез менә бала чагыгызда әти-әниегез нинди телдә сөйләшә иде сезнең белән гаиләдә? Şimdi babayının birinci kadını Tatar bulgan. Әнием 2 яшьтәйкән ул Tatar әнисе vefat bulgan. Аннан соң бабай Türkiye'den algan ikinci kadınını. Шулай булгач, әнием Tatarca bilmeyçe үскән. Türkçe сөйләшкәннәр өйдә. Әтием дә сугыштан sonra Türkiye'ye kildi. Ana da Türkçe öğrenirgә туры килә. Әнием белән өйдә Türkçe сөйләшкәннәр. Ә мин Türkçe сөйләнгән бер өйдә үстем. Ә сез татар телен ничек өйрәндегез алай? Ничек өйрәндем? 1966-67 yıllarda әтием мине алып бу İdil-Ural Türkleri Medeniyeti Üzara Yardımlaşma Cemiyeti'ne alıp koydu da ul әйтте, син bunda üz medeniyetini, örf adetlerini öğrenirge tiyişsin deyip. Biz Balaçak'tan birli bütün cemiyetinin çağrılarına yürüp duraydık biz. Әтием her vakit bizni götürdü. Ondan sonra ana barganda cır koro yasarga doğru kildi. Anda cır karap durduk. Şu vakitte Azatlık, Germanya'daki Azatlık Radyosu'ndan bize plasinkalar kileydi. Bantlar kileydi. Ondan biz cırlarını işitip duraydık. Oturdum min kor için cır karap duram, tikşirem. Sözlerini anlamayayım. Ey anlaşıla ama yakşı tügül. Ondan sonra etime eğitim. Eti bunu sözlerini mine çıkart. Etim sözlerini çıkarıp yazaydı cırlarının. Ondan sonra sura başladı. Eti bu nindi söz Türkçe'de. Bu söz ne Türkçe'de niçik eğitile. Bu nerse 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 deyip tikşirgenden son benim kulakka ezgine ekrin ekrin Tatar tili girirge başladı. Emin cırlar arkalı öğrenirge. Doğru kildi mine Tatarca. Ничә яшегездә өйрәндегез? Мин ничә яшьтә Мин беренче мәртәбә сәхнәгә Габдулла Тукайның "И туган тел" шигыре белән бастым. İlk mektepten aldı. Mine babaylar benim kulakka okudular, isime düşürdüler bu şiirini, 4 kuplet. Ana min birinci mərtəbə Tatar tili bilen sahneye basıp 6 yaştaydım, ilk mektepten aldı. Ondan sonra min 54'te doğdum. 67. yıllarda mine Tatar cırları bilen kişilerge Tatarca cır bilen çıkışlar yasarga başladım. Mine şu vakitten beri tırışam, söyleşirge tırışamız. Yakışığına bilmeyeyim çünkü okumadım min şu turda. Ama hazır Marmara Üniversitesi'nde ötken yıl Tatar tili kursu açıldı, ona vardık. Anda cemiyette 2 yıl, 3 yıl ilik bir bunda Yarışallı'dan bir kızımızga eğitken dedim. Bizge üretesin mi şu Tatarcanı? Okurga, yazarga niçik bulur. Bundan elif bağlar alıp götürdüm İstanbul'a. Anda okurga öğrendik, alfabetini öğrendik, yazarga öğrendik. Birinci kitabını bitirdik. Ondan sonra ikinci kitabını okurga başladık. İkinci yıl mina eğittiler, tagın tili biz okurga. Çünkü kız mektebini bitirdi, geri kayıttı Kazan'a. İkinci yıl bütün kişi sura bire Gülten dileği biz mineytem yok, okutuşu yok. Esin okut. Mineytim min kaydan bilim Tatarşanı, min bilgenimni sizge öğretem. Yarı deyip eğittiler, elif bağını öğret. Buldu deyip eğittim. Alarga da min bu okurga, yazarga, kişi üz arasında neçik söyleşe, şu basit sözlerini alarga öğrettim. Менә килде грамматика. Мин грамматиканы белмим, килешләре белмим, заманлары белмим. Нишләргә? Төненә мин төн буе укып өйрәнәм. Тегесе көнне барып кешеләргә өйрәтә идем. Аннан sonra туктадым, чөнки авыр иш о грамматика. Җиңел бер нәрсә түгел. Аннан соң беренче килешләр, аннан соң бүгенге заман, şimdiki zaman, үткән, билгеле, билгесез, киләсе замандан соң туктаттым. Миннән бу кадәр. Мин ала алмыйм артык. Гафу итегез. Да, үткән ел курс булды, ана бардык. Хәзер әкрен-әкрен аларны да өйрәнергә туры килә. Ә нишләп табып булмый? Ничек уйлыйсыз, татар теле укытучысын? Ничек булсын, бөтен кешенең үз ише бар. İşte işliler bütün kişi. Andan bizde Kıtay'dan kilgenler, Japonya'dan kilgen kişiler anda mekteplerde okuganlar. Ama islerinden düşken gramatika. Üz aralarında söyleşesen halk dili bilen. Halk dili bilen söyleşesen. Bütün avullarda da şulay bizim. Ama gramatik, edebi tilde söyleşi o avur, o ayrım nerse. O ayrım avur. Ana okutucunu kaydan da bağlasın. Алайса сез өегездә әтиегез белән татарча сөйләштегез, әниегез белән төркчәме? Yok yok, Türkçe, gel Türkçe söyleştik. Çünkü anda bizde bilesin mi, Türkiye'de bara bir Türk halkı. Sinan'ı üzerine ayrım kişi bulup sanamıyorsun. Türk, Türkçe. Türkçe öğrenip kalasın. Ha içinde varsa alar sina surav birse alar sina ürete, sin de öğrenip kalasın. Сезнең белән ничек уйлыйсыз? Нәрсә сезгә менә шул кадәр тәэсир итте, сезгә үз телегезне саклап калырга, татар булып калырга? Шундый Аны белмим, аны мин дә һәр вакыт уйлап торам. Безгә нинди канда нәрсә бар икән? Мин Казанымы, Татарстанымы бик яратам. Мин моны килергә тырышам һәр вакыт. Bir нәрсә бар, аны мине үзенә тартып ала. Bilesizmi, min bir vakit küp babayını tüşlerimde küreydim. Mine körüp anın cilkesinden tutup, babay Allah'a şükür sen Tatar bulgansın. Senin arkalı biz de Tatar bulganbız deyip tüşlerime gireydi. Bu nerse anı bir eğite almayayım sizge. Bu ayrım bir eybir. Xudayının bilegi. Allah'ın bilegi. Min rahmetli. Беренче тапкыр Казанга кайчан килдегез һәм нинди тәэсирләр калды шунда? Benim birinci kelibim 1989 yıl. İşikler açıldı, biz bundaydık. Meskude Şemsettinova. Şu yılda Ağustos ayında Kahire'ye vargan, Mısır'a vargan. Geri qaytqanda İstanbul aşağı Meskevge gider aldığından o bazarga vargan İstanbul'da bir tünne kalgan da bazarga vargan. Anda Uram'da Tatarca, iki kişi Tatarca söyleşip uzganda benim tanış kişi alarını işitip durup da siz Tatar mı deyip eydi. Eye min Tatar deyip eytken Meskude Şemsettinova. Alar bizge telefon verdi. Gülten Uram'da bir Tatar kadını taptık. Artist, kompozitör. Alıp gitsek bulamız sizge. Ətiyim aytdi, yarı yarı ki alıp kiligiz. Meskude Şemsettinova'nı bizge getirdiler konakka. Oturduk, söyleşirge başladık. Tünü boyu tuktamışça söyleştik. O cırladı, min yıladım. Biz yıladık. Biz cırladık, o yıladı. Tünü boyu bizden ansambl boyunca söyleştik, ninci cırlar, başkarabız, nerse yasıyız, şu turda tünü boyu söyleştik. Adresler alıp birdik, ondan sonra geri kayıttı o Meskevge, Kazanga. Sentyabr ayıydı, bir gün telefon geldi üyge. Min Kazan'dan Damir Sırajiyev. Ne ettim ki bu iken? Şu vakitte yaxşı Tatarca da söyleşe almayayım. Şu şekilde. Ondan sonra min Tinçurin Tiyatrı'ndan Дамир Сираҗиев, сезне чакырсак, килә аласызмы? Мин туктамадым, әйе, әйе, киләбез дип әйттем. Беркемгә дә сорамадым. Киләбез дип әйттем. Аннан соң алар безгә чакыру җибәрде Тинчурин театрыннан. Мин Аэрофлотка бардым, билет сатып алырга. Бәясе күп тора. Мәскәү аша килергә тиеш без. Беркем дә русча сөйләшми группада. Менә бишәр. Аэрофлоттагы кеше, Аллаһ разы булсын, ул әйтте, нигә Батуми аша китмисез? Батумия, Батумидан очкычка бинен, андан Мәскәүгә очын, арзанрак була. Булырмы, булмазмы дип уйладык, сатып алдык билетны. Андан автобус белән бөтен Кара диңгез буенча границага бардык. Шушы вакытта границалар 24 сәгать ачык түгел иде. Анда җәяү йөреп узасың, ана киләсең дә бер якка ишек ачыла, уртая басасың, арттан түрк границасы яба, аннан соң көтеп торасың, рус границасы ачылсын дип. Анда 2 метрлык бер урын. Аннан соң килеп ачалар, анда уздык. Tekşirdiler. Bütün barsı deklarasyonu yasadık. Çünkü oyun kurallarımız bir küp, elle sumkalar bir küp. Anda Granisyana uzgaç bir Ermeni şoför. Çünkü biz Türkçe, anda Rusça söyleşe bütün kişi. Biz Türkçe söyleşken olaydı biz siz, min sizge yerden birem. Tatar şey Türkçe. Aldı bizni. Şu vakitte inturist var idi. Ana inturistleri aldan alalar, elle nerse prodüsü şulaygına uzup gider. Aldı bizni uşkuşka urunumuzga kadar oturttu. Andan biz Meskev'e vardık. Meskev'de Nazife Kerimova, Damir Sırajiyev, onun arkadaşları, tanışları karşı aldılar. Bir tünne Meskev'de kunduk. Tegisi günü uşkuş bilen Kazan'a uçacak biz. Mine alda ortalarda bir urunga oturttular. Tigileri artta oturdu. Onun yağımda bir kadın, sol yağımda bir ir, anda tagın kişiler oturup dura. Min dolkunlanıp gitem. Çünkü babaydan son, babaymından, Suguşka Bargan'dan son 75 yıl sonra birinci kişimin ayak basacak mı? Şimdi dolkunlanasın. Bütün püzenekler üz aralarında elle nerseler bulup dura. Anası söyleşi, alar mina sura bile Sinkay'dan, min Türkiye'den, İstanbul'dan söyleşip durabız. Sinkaya varası, min dedim Kazan'a varam konsert koyarga. Ula etti, alar, biz de o konsertli kararga kiler biz Meskev'den. Yılap gittiler, sen niçin şulay Tatarca söyleşesin? Çitte doğup üskeç, 89. Yıllar. Ben eğitim yakışıkına Tatarca bilmiyorum. Yok yok, bir barısı da anlaşıla deyip eğittiler. Buna şu dolkunlanıp şulaygına Kazan'a ayak bastım. Нинди хисләр кичердегез инде? Нәрсәләр ошады, нәрсәләр? Ah, şu вакытта, şu kar yava, buz. Konsertke vardık. Anda birinci konsertte zal, çünkü bilirsiniz 70 yıl Allah sözü yok idi. Biz Türkiye'den kelgan ansambl burungi tatar jırlarını jırlayız. Münacaatlar okuyuz, Türk münacaatları. Sahnede zikir yasıyız. Semalar, semahlar, buna Karacorga, şimdi terapiye boyunca büyüler var. Anda münacatlar okugan vakitte zalda 70-80 yaşlıca bir babaylar yıllat duralar. Alar yılaga sen de sahnede yıllat durasın. Kay bir vakit konser sırasında yanıma bir kişi düş, ayak bassa çiçekler bilen minsinin tuğanım dibeydi. Yılarga toruk ile. Konsertten alda küp tuğanlarım yığıldı. Ondan sonra bir günden sonra tuktattılar. Konsert aldığında Gültenge bir kimde kelmeyi. Çünkü tavuşu bite. Yılap yılap. İskit geç konsertler koyduk. Anda benim bir atraf karagan idim. İtuğan tilini okuyubuz. Üç kupletni bütün kişi okuyup dura. Biz dördüncü kupletni okuganda bir kim bilmiyor. Tınışlanıp gidiyor. Men aytam, нәрсә bu? Ondan sonra oyladık. Huday sözü alıp bara dördüncü kuplette. Ansı ruhsat yok idi 70 yıl. Ama men 6 yaştayken sahneye varıp Tugan tilini 4 kuplet okugan şanslı kişi, bəxtli kişi. O konsertlerge köp kişiler yığıldı. Anda iskitgiç konsertler buldu. Yarşallığa vardık, anda konsertler koyduk. Acayip bulduk, acayip. Anda hazırda şu kişiler, konsertge bargan kişiler ile uçraşkanda alar eyte Gülten isimizden kaldırırga mümkünçülük yok şu konsertlerini diyeyim. Çünkü burungu cırlar, oyun kuralları naturelni, burungu oyun kuralları. Alar moderne varıp barıp kite, bütün modern çistaka pıstaka kite müzikler. Mun biz işitken cırlarını cırlap kuyabız. Bütün kişiye ışagan idi. Biz, bizim işin nigiz toprakları. Bizge de ayrım bir his var. Mına şimdi künelle vakitler ustamında birinci mertebe kontakta. Mına hazır sizle, sizge nerse ışık Kazandağı, hem nerse belki ışamay turgandır mına. Işamay turgan görünüşler var mı? Işamay turgan görünüşler bütün modern şehirlerde var. Bizim İstanbul'da da var. İstanbul'da bir izgi şehir, burungu şehir. Mına Kazanga kile özgerişini yaratan, eybet. Ama Tatarca yok artık. Tatarlık yok artık. Bütün modern Avrupa şekilli şehir buldu. Mineytem kay bir urunları tarihi saklarga değişmiş. Bir evgine tügül, mına zurak tarihi imitasya değil, tarihini imitasyaya sarga tügül. Tarihini saklarga değişmiş. Mine Karaganda Kreml kaldı tarihi urun. Min uramları yürüp duram, şunde güzel matur binalar var. Alarını jimirmez ki. Alarını remont yasap, içi modern bulsun. Ama dışı burungu kalsın. Şimdi matur binalar var. Üzgerişi bir küp. O Kazan 1089'da kilgindim, 91, 92 ondan sonra yıl sayın kileydim. Üzgerişler bir matur. Ama Tatarlığım kalsın. Mine Kremilge kiresinde işikten anda Süyümbikeni karap turasın. Ondan sonra alga karaganda oy ülem anda zur binalar tüzügenler modern. O yakşı turmayanda. O Kremil yolunda Karaganda Süyümbike'ye anda alda zur binalar var. Binalarını anda kürgeç kürürge telemimalarını. Çünkü Kremil bulsun. Birinci mertebe kilgenimde noyabrın ahırı kar alar eğittiler, ey de Kremilge varabız. Biz şulay üstlük Türkiye'de, Süyümbike minarası, Süyümbike minarası. Minanı kürgeç, koşup, sarılıp, öpüp koygan idim. Şu hisler bizde. Buna remont yasaldı Kremil'de. Yıl sayın kilgende min Süyümbike minaresine şulaygına dayanıp anda dualar kılam, anda anın enerjisi ayrım. Siz bilesiniz mi? Mümkün küp kişiye nasip bulmagandır. Min 91. yılda Süyümbike minaresinin en üstüne bastım. Anda dualar okuyup, kıçkırıp, münacatlar okurga turu kildi. Mina açıları kildi askerlerin. Onlara eyte, ellen Rusça söyleşiler, min anlamayayım. Min ettim, min turist. Tuttağız. Bastım da gidi. Bütün işikler açık idi. Anda Meskude Şemsettinova'nın bir spektakıla koyulgan idi. Lazer bilen ay oturtuldu onda, 91. yılda. Sabantuy vakiti. Şu vakit qaradım, işikler açık. Өскә басып куйдым, андан карадым Казанны. Менә мин бәхетле, һәрвакыт әйтәм. Аллаһның бүләге бик күп миңа Казаннан. Менә сез ничек уйлыйсыз, менә хәзер бит инде бездә дә менә бу проблема бар, тел югалу проблемасы. Менә сез шушындый төрекчә сөйләшә торган гаиләдә дә югалтмагансыз. Менә ничек бирелә бу әйбер, ничек шушыны җиткерергә? Hazır Türkiye'de bizim Türkçe bilen Tatarca bir ayrım til түгел. Biz hazır biz bir yaratabız. Tilimizni saklarga çi tilde şulay bula. Özünü saklarga tiyişsin. Onun için tilni tilge ehemmiyet veresin. Men mında oturgan, mında yaşayan tuganlarıma, kaybirlerine eğitip koyam. Mine tilni üyde Tatarca eğitip koyuruz. Balaga şunu öğretiriz. Milli terbiye şundan başlanıp gele. Bala eninin içinde kursa bulgan vakitte da eni anın bilen Tatarca söyleşsin. O anla işitip dura. O bilene. Eni eti üz aralarında Tatarca söyleşsin. Anı içte bala işitip kala. O biline. Tuganda Tatarca gil söyleşsin. Mektepke barganda Rusçanı öğrenecek ol. Mektepte, şeyde, televizyonda, uramda. Ama üyde Tatarca. C günlerinde balalarını yiversinler avullarga. Babaylar bilen, eviler bilen Tatarca öğrensinler. Benim Türkiye'deki okuyucularım balalarını hazır avullarga 2 ayga yibereler, 3 ayga yibereler Tatar tilini saklar için. Çünkü çitte bulganda alar Tatarcaya ehemmiyet bireler. Onluylar Tatar tilini niçik saklarga. Min her kişiye eğitem. Üyde Tatarca söyleşiriz. Balanın kulağına girsin. Uranda, okulda, mektepte Rusça öğrenecek o. Yarı 2 til bilen de bula. Eni bilen, eti bilen Rusça söyleşsin, eni bilen Tatarca söyleşsin. Ato eni bilen Rusça söyleşsin, eti bilen Tatarca söyleşsin. Bala 2 til bilen üse bile. Alar bir akıllı. 3 til bilen de üseler. Ansın bütün dünyada şulay artık. Balanı 2 til bilen üstüreler. Хәзерге Төркиядә, менә хәзер Төркиядә Татарстанга карата нинди мөнәсәбәт, ничек итеп карыйлар? Менә мәсәлән, газеталарда, матбугат ничек итеп сурәтли дип әйтим инде, мөнәсәбәт нинди һәм газеталарда гына түгел, менә гади халык арасында ничек итеп карыйлар? Менә хәзер бәйләнешләр бик күп. 10 yıldan son beylenişler менә kübeyip gider. Bizden Türk holdingler gelip bunda zavodlar açalar. Türlü münasebetler kültür boyunca bulsun, medeniyet boyunca, folklor boyunca. Elle türlü türlü sebepler var. Beylenişler bir küp. Onun için mine halk bir yarata. Bizler de bir küp reklam yasayız, kuldan kilgenşi. Eytebiz, söyleyibiz. Nevruzlarda bulsun, Tataristan standlar açabız. Anda bütün Tataristan boyunca informasya birebiz bütün kişiye. Alar hazır Tataristanlı bileler. Rubin Kazan'da oynayan Gökdeniz sportçu, sporcu. Ana eğitsen bütün uğramda bütün kişi de bile Tataristan'ı kazandı. O Rubin Kazan deyip eyteler. Gökdeniz, Karadeniz. Bütün kişi bile. Bir yaratalar. Bir yaratalar. Ondan sonra kaybir çaralarda biz Tataraşları kürsetebiz, aşatabız, cırlıyız. Bir yerge küp kişi biyimi ama özümüz kullan kilgenşi biyip kürsetebiz. Yaratalar. Tatarlarını büyük yaratalar Türkiye'de. Bilesiz Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni, Respublikasını yasagan, durmuşka çıkargan vakitte Tatar alimlerinden faydalandı. Gayaz İsakiler, Yusuf Akçuralar, Sadi Maksudi Aksallar. Bunların Tatar Bulganlı Türk kişisi bile. Ә сез нинди теләкләр әйтер идегез Татарстандагы менә укучыларга, Татарстанга? Ох, алга. Алга китү өчен тырышырга. Тырышырга. Балага, балаларга татарлыкны менә басып түгел, әкрен-әкрен өйрәтеп калсыннар. Алдан үзләре яшасын татарлыкны. Бала өйрәнеп калсын. Татарca сөйләшсеннәр. Өйләрчә, өйләрдә татар ашлары. Киемнәрдә әз дә булса татар киемнәре. Менә әти мөһим көннәрдә түбәтәйне куйсын башына. Бәйрәм булсын, әллә җыелышлар булсын, төрле чараларда башына түбәтәйне кийсен. Әни калфагını таксын. Горफ adetlerini әкрен-әкрен öğretsinler. Ama her vakit әйтәм, беренчедән үзләре яшасын шуны. Татарлыкны. Бала шуны күреп, нормаль тормыш дип ана дәвам итә. Тел, менә Татарстан менә алга китә. Аның өчен яшьләр укысыннар. Üst баскычларда аларның хакы бу. Üst баскычларда эшләргә. Ки киләсе буыннар да аны дәвам итеп китсен. Birden татарлыгыбызны югалтмаска. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.